Артыктан хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар, чыгарылышыбызны сезнең котлау хатларыгыздан тилгән җырлы бүләк тапшыру белән алга таба дәвам итәбез. Һәм инде зәңгәр экраннар каршына без Шәмәрдәндә яшәүче Шакиров Насырҗан Моратхан улын көтеп калабыз. Шәмәрдәндә яшәүче кадерле әтиебез Шакиров Насырҗан Моратхан улының 20 ноябрьдә туган көнен. Ихлас күңелдән сине туган көнең белән котлыйбыз. Сиңа булган рәхмәтләребезне, күңелдәге теләкләрне сүз белән генә әйтеп бирергә мөмкин түгел. Алар иксез, чиксез. Синең кебек сабыр, михербанлы, саф күңелле әтиләр бик сирәктер. Синең әниебезгә булган ихтирамың, чиксез яратуыңны, тугрылыгыңны, үзеңнең сабырлыгың белән исбатладың. Сиңа шуның өчен чиксез рәхмәтлебез. Үстердегез әни белән, кеше иттегез. Барыбыз да мең рәхмәтләр укып, озын гомер телибез сиңа. Киләчәктә җан җылысын тоеп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта яшәргә насыйп булсын әти. Котлы булсын әти туган көнең, гөл чәчәктәй үтсен һәр көнең, корычныкы булсын тазалыгың, кояшныкы булсын гомерең. Иң изге теләкләр белән кызларың Энҗе, Гөлия, Лилия, кияүләрең, оныкларың һәм бу теләкләргә кода-кодагыйларың да кушыла дип тәмамлана бу котлау хаты. Хөрмәтле Насырҗан абый, чын күңелдән сезне туган көнегез белән тәбрик итәбез. Һәм инде әлбәттә саулык, сәламәтлек белән якыннарыгыз өчен кадерле кеше булып, алга таба да матур тормышта яшәвегезне теләп калабыз. Yazmışыбыз бүләге синәти, өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле юлларга. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Yazmışыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте бүләк булсын әле бу җырыбыз. Оныкларның сиңа рәхмәте, өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти.